Энжи Рамазанова коронавирусқа қаршы прививка ясатырға деп Түбәнбиш ауылының фельдшер-акушерлық пунктына келе. Ол өзі Қошилғада яши, ауырының не дәрежеде қорқыныш болуында біле. 20 елда вирус юқтырып ауырған. Мен икенче мәртәбә килдем, ревакцинацияга килдем. Нишләп ревакцинация үтәргә булдым, потому что 20 елда пандемия кечле вакыт иде, бик каты ауырадым мен. 40-ка кадәр температурам күтәрелде, бик авыр кичердем, шуның өчен бөтен кешегә дә мен вакцинация үтәргә тәкъдим итәм. Вакцина ясатыр алдыннан пациентлар айрым тикшерү уза, кан басымын, тән температурасын үлчәп, тамагын карыйлар. Тамақты бе ауыртмаймы? Бу арада ширлемәдегезме? Түбәнбиш пунктына вакцина ясатырга бу көнне 4 күрше авыл халкы килде. Шыкмай, Пусташит, Кошилга түбәнбишлеләр сәламәтлекләренә җитди карыйлар. Прививка ясалачагын хәбәр итү белән язылып куйдылар, ди фельдшер Тамара Москова. Халык җыелуга карап, менә бу елгысы җылны халык сорагач инде 3нче тапкыр ясыйбыз. Без бит инде 21нче елның 21нче июненнән ясый башладык. Халык бик теләп йөри инде, аңлады безнең аңлатуларны, халык аңлады, тиешенчә дөрес аңлый. Укытучылар коллективы да вакцина ясатырга бик теләп килгән, яңа уку елы башланды. Күмәк иммунитет булдыруны кайгырталар. Пенсионер Рәмзия Флатунова да шул фикердә. Прививканың кирәклеген үз үрнәгендә күрсәтергә булган. Хәзерге вакытта 100% сәламәт кеше юк. Менә вирусқа каршы көрәшү өчен, организмда иммунитет барлыкка килсен өчен прививка ясатырга килдем. Һәм гомумән алган вакытта коллектив иммунитет булдыру өчен менә бу барлык населениеңдә прививка ясатсыннар иде дигән мен теләктә калам. Түбәнбиш фельдшер-акушерлык пунктына бу көнне 60-ка якын кеше килде, араларында ревакцинация ясатучылары да бар. Киләсе җомгада тагын вакцина ясауны планлаштыралар. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.